Кадірлі туганнар, сізні жақты бәрем Христосның тыуы көне һәм жана жыл белән катлыйм. Ходайдан эшләребездә булышуын, жақынарыбызга тынычлык, саулык теләбез. Әрбер җылны бу изге көннәрдә без өмет иләбез Ходайның кодрәтенә, аның изгелеге белән бу булышлыгына. Телем кадерле кәрендәшләр, сезгә һәм туганнарыгызга тынычлык, саулык, сөенеч. Алла сезне сакласын. Бәйрәм белән. Дорогие сородичи, в этот светлый праздник Христова Рождества от всего сердца мы поздравляем вас. Пусть в наступившем году будет мир, благополучие, здоровье всем нам, нашим семьям. Пусть Господь хранит всех вас на многое и благое лето. Бәйрәм белән, с праздником всех.